Фаяз абый, менә әлеге ел төгәлләнгәнче, безнең бит инде гасырлар дәвамында без 1150 башлаган тарихыбызны быелга инде әкренләп төгәлләп киләбез, ялгышмасам. Әгәр дә сезнең кулыгызда шундый мөмкинлек булса, теләсә кайсы чорда туып яшәү мөмкинлеге булса, сез кайсы чорны сайлар идегез? Һәм ни өчен? Ул бик яхшы аңлашыла. Минем җавап сезгә артык гаҗәп тоелмас дим. Шаһабетдин Мәрҗани. Безнең тарихыбыз шуннан башлана бит. Безнең тарихны язу. Ул тарихны башлап җибәрә болгарлардан, тагын да борынгырак чорлардан булмаса әле. Менә бик тә аны күреп, аның белән сөйләшеп, бергә эшләп яшисез. Менә шундый, мин аны уйлаганым бар. Шуннан да аның белән очрашсаң инде хәзерге вакытта формасында. Ул бит гаҗәеп дәрәҗәдә киң эрудицияле кеше. Фән өлкәсендә дә, тарих фән өлкәсендә дә, дин фән өлкәсендә дә һәр яклап. Аның белән бик кызык булыр иде. Мин махсус әйтеп киттем бит, Рөстәм Солтанович Габәшевләрнең нәселе дә барып тоташа. Барып тоташа түгел, алар ниндидер ерак туганнар булалар һәр хәлдә. Фаяз абый, мин дә шулай бер һәр яклап уңган кешене беләм. Ул сез кунакка килгән өчен рәхмәт сезгә. Җавабыгыз өчен, фәнни эшчәнлегегез өчен, тарихи табышларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.